Хәерле кич 21 февраль халыкара туган тел көне. Шул уңайдан бүген телләр белүнең өстенлеге яклар турында сөйләшербез. Галимнәр күптәннән ике һәм аннан күбрәк тел белүчеләрнең көчле яклары күбрәк булуын ачыклады. Мәсәлән, андый кешеләрдә акыл, күз аңлау сәләте югары һәм ике эшне бер юлы игътибар үзәгендә тотып эшли белә алуы да билгеле. Бу кунакларыбыз белән менә шушы сәләткә ия булу нинди уңайлыклар китергәне турында да шул исәптән сөйләшербез. Һәм беренче чиратта сезне бәйрәм белән котлыйсыбыз килә, чөнки сез туган телебезгә дә, башка телләргә дә зур хөрмәт белән караучы шәхесләр, полиглотлар. Алексей Андреевич Арзамасов. Инде без сезне тагын бер кат күрергә шатбыз студияда. Монда узган елы күреп, сезне 20-гә якын, яисә 20-дән артык тел белүегезне белеп бик гаҗәпсенгән һәм сокланган идек. Шуңа күрә мөмкин булса бер сорау. Кеше күп телләр белү уңай ягы нидә? Менә ничек тәэсир итә ул кешегә? Сезнең мисалда әлбәттә. Беләсез, минем уйлавымча, телләр белән, телләрне өйрәнү, телләрне белү бу ниндидер шундый эшкә күренеш, эшкә булырга тиеш. Чөнки бу шундый ничектер эшкә чакырыш, эшкә тавыш. Бу тавыш синең колакларында, синең анында ишетелсә, ничектер тел өйрәнү куянлыгы, авырлыгы югала. Менә беләсезме, мин ике телне бик яхшы беләм, һәм кайбер вакыт сөйләмдә ике тел кушыла. Ә сезнең менә бу 20 тел кушылмыймы сөйләшкәндә? Кушыла әлбәттә, ләкин беренче чиратта мин татарча сөйләшә башласам, әлбәттә беренче 20 минут миңа куен сөйләшергә, сүзләр башка телләрдән сүзләр очрый, татар теленә керә башлый, ләкин 20 минут дәвамында сөйләшкәннән соң ниндидер беләсезме, тел рәтләнә башлый дип әйтеп була. Мин татар кешесе дип саныйм, дип тоям үземне, чөнки тел ул ничек дип әйтим, тел ул үзенеке кебек тойла башлый бит. Казалыш, безнең тапшыр 25 кенә минут бара, име? Шушы Алексей әфәнде телгә кирип киткәндә генә туктатырга туры киләчәк безгә тапшыруында. Әйтәләр бит төрекләрдә шундый мәкаль бар. Bir lisan, bir insan, iki lisan, iki insan, ул bir tel, bir кеше, iki tel, iki кеше. Менә сорыйга егетләрдән, Динар, Айдар, сез ничә кеше һәм моның чагылышын ничек күрәсез? Мен Айдардан русталып, мин башлармын сөйләмне. Менә кайчан да Төркиядә тордым. Шулай менә бу мәкаләне үземчә ничек мине аңлыйм. Хәзерге вакытта кешеләр телләрне өйрәнергә омтылалар. Чөнки син үзеңнең, мәсәлән, беләсең тарихыңны, үзеңнең телеңне, әмма ләкин башка милләтләргә, милләт кешеләренә үзеңнең тарих турында сөйләр өчен, шулай мәсәлән, инглиз телендәме, ул бит безнең галәм теле хәзерге вакытта. Барлык кешеләр дә инглиз телендә сөйләшә ала. Сиңа мәҗбүри бу телне өйрәнергә. Һәм инглиз телендә татар милләт турында сөйләү икенче кешеләргә, кайчан син сәяхәт итәсең, ул үзе бер ләззәт. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә бу патриотик яктанда кайчан миннән сорыйлар иде, син кайсы илдән килдең? Шул сорауга мин җавап бирдем, мин килдем Татарстаннан. Чөнки төрекләргә әйтәм, мен килдем Татарстаннан. Чөнки мин үземнең милләт өчен бик горурланам, һәм менә гомумән телләр белү ул да булса сиңа карата, үзеңә карата, һәрбер кешегә карата күбрәк бирә мөмкинлекләр. Динар, сез күпме тел беләсез? Аллага шөкер 6 тел, менә хәзер 6нчы телне тагын да күбрәк өйрәнергә. Ә нинди телләр ул? Менә ул рус теле, татар теле, инглиз теле, Аллага шөкер, төрек теле, Кытай теле, мин Кытайда 3 ел эшләдем, һәм менә гарәп теле. Кайчан әле умырда булганда аңладым. Гарәп телен тагын да күбрәк өйрәнергә кирәк, чөнки ул да булса бәрбер онытыла. Шуңа күрә мин аңа күбрәк хәзер ясыйм йогынты. Ничә ел чит илдә тордыгыз һәм кайчан кайттыгыз һәм ни өчен кайттыгыз? Бу сорау. Сез хәзер монда подполковник янда басып торган кебек. Аңладым, әлбәттә. 2010 елда мин киттем Русиядан, чөнки бар иде минем башка теге эш буенча тәкъдимнәр. Әмма ләкин хәзер Аллага шөкер кайттым һәм мин нәрсә әйтә алам? Телләр буенча һәм гомумән үземнең менә бу яшәеш буенча бар безнең шундый экспатлар, ул да булса кешеләр, кемнәр җирдә яшиләр. Шундый бер вакыт, ярым ел, 6 ай. 6 айдан соң психология яктан, мин әле психотерапевт,
сиңа бәрібір менә бу кан тарта да жан тарта. Кире кайтырга Татарстанга, Казанга һәм синең намда кешеләрең, синең гаиләң, туганнарың, синең дусларың. Шуңа күрә мин кайттым монда бу чит илләрдә өйрәнгән әйберләрне Татарстанда башкарырга. Монда шушы алган белем һәм тәҗрибәне кулланып безнең милләткә файда итәргә, шулай бит? Әлбәттә. Менә телләрне күп беләләр безнең күп конакларыбыз, ләкин шунда онытмаска кирәк, бу телләрне өйрәнә башлау һәм аларга игътибар итү булырга тиеш үзеңнең телеңне, туган телеңне, камил димәсәм дә инде яхшы белгәннән соңына. Айдар, син ничә тел беләсең һәм хезмәтеңдә шушы телләрне ничек кулланасың? Тел белә әлбәттә кешеләр арасын якынайта дияргә була. Шулай бит инде менә мин үзем шулык Бангладеш, Индия, Шри-Ланкада, менә шулык Малайзияга, Индонезияга барсам, барыбер ипилек тозлык өйрәнергә тырышам. Ничә менә кешеләр белән сөйләшә башлыйсың икән, бер-ике сүз әйтәсең алар телендә. Алар мәдәниятеннән бер-ике китапны әйтсәң, бер-ике галимнең сүзләрен әйтсәң, шундук сиңа икенче төрле караш була. Менә ул якынайта араны. У яктан әлбәттә инде тел белү у кешене байыта һәр яктан да. Һәм ничектер менә дөнья карашын да үзгәртә. Нидер үзенең стереотипларыннан арынасың син. Ягъни башка культурага да икенче мәдәниятларга икенче төрле карый башлыйсың. Ул яктан. Айдар, сез ничә тел беләсез? 4 тел беләм, әйе. 4 тел. Менә сез бит инде һаман шул телләрдә сөйләшмисез, аралашмыйсыз. Телне онытмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Аралашырга кирәк инде, дуслар белән гел шалтыратышып торырга, сөйләшергә кирәк. Мәсәлән, мин шул менә метрода барсам да, иртә белән эшкә җыенган вакытта да барыбер нидә хәбәрләрне чит илләрдә тыңларга, менә шул инглиз телендә, гарәп телендә булсын, төрек, фарсы телләрендә әзенә бер-ике мәкалә укып чыксан да, менә шул җитә инде, теге барыбер. Үз-үзен хөрмәт итүче татар гаиләсендә име ким дигәндә аларның балалары 2 тел белә. Ул безнең 2 дәүләт телебез, рус теле һәм татар теле. Татар гимназияларында аңа өстәбәле тагын чит телләрдә керә. Менә сезнең гимназиядә ничә тел өйрәтәләр һәм төрле телләрдә белем алу балага ничек тә әсир итә. Чөнки күпләр туган телдә белем алудан курка, яшерен батырын түгел. Кызылга басып куйман. Шунлыкта әгәр дә безнең гимназияга анализ ясасак, менә беренче сыйныфларга соңгы елларда бик күп татар гаиләләре үз балаларын алып килә. Һәм хәтта барлык гаиләләрдән килгән мөрәҗәгать, ягъни гаризаны без кабул да итеп бетерә алмыйбыз. Теләк белдерүчеләр бик күп. Ягъни бүгенге көндә гимназия үзенең масштаблары белән зуррак булса, без барлык теләк белдерүчеләрне бәлки сыйдырган булыр идек. Билгеле бер кануннар бар, һәм инде әлбәттә сыйдырышлыгы. Мин бүгенге көндә татар халкы үз баласын ана телендә укытырга курка дигән фикергә тулысынча каршы килер иде. Мин хәтта безнең гимназиядә укыган әти-әниләргә, ягъни җәмгыятькә рәхмәт белдерәсем килә. Курыкмыйча турыдан-тур үзләренең балаларын татар дөньясында, татар мөхитендә, ана теле мөхитендә укытырга теләүче гаиләләргә чынлыкта зур рәхмәт. Безнең гимназиядә бүгенге көндә 5 тел укытыла. Әлбәттә, безнең укыту процессы, тәрбия процессы тулысынча ана телендә, татар телендә, рус теле әлбәттә дәүләт телебез бик югары көчле дәрәҗәдә. 2нче сыйныфтан инглиз теле, 5нче сыйныфтан инде безнең гарәп теле һәм шулай югарырак сыйныфларда безнең алман теле дә өстәлә. Рамил әфәнде, бәлки сез менә әйттегез бит, әйме? Алай димәс идем, бүгенге көндә курыккалар дип әйтә алмас идем. Бәлки сез үзегезнең даирә һәм үзегезнең дөньягыздан чыгып әйтәсездер. Чөнки сезнең гимназиягә шундый ният белән киләләр. Ләкин менә гадәттә мин күргән, минем яшьтәге татар әти-әниләре Казанга бердән бер шундый мәктәп. Тырышалар, ничектер менә баласының киләчәген рус теле белән күбрәк бәйләргә, ничектер татар телен инде бер традиция кисәге итеп кенә күрәләр. Менә без сезнең мисалда беләбез, иң югары шул ук бердәм дәүләт имтиханын иң югары баллар белән чыгучы укучылар сездә, шулай ук яхшы урыннарда эшләүче укучылар сездән чыга. Ничек итеп тагын аларга шуны исбатларга соң? Билингвал балаларның өстенлекле яклары. Бүген генә бик кызыклы интервью биреп киттем. Хәзер нәшриятның исемен әйтеп тормыйм. Шуганакның дип әйтгәндә. Менә әгәр дә безнең гимназистларга, укучыларыбызга анализ ясасак, дөрестән дә югары баллар, беренчедән, икенчедән, менә ана телендә укыту. Миңа күп еллар бу сорауны биреп киләләр. Безнең гимназистлар арасында республика һәм регион дип әйтгәндә, предмет фән олимпиадалары буенча безнең бар бит төрле этаплар, муниципаль этаптан регион этабы, аннары соң инде соңгы этап бөтен Россия күләмендәге этап.
Менә регион республика этабында татар мәктәбендә укыган 2 укучы 5-6 бер сезонга 5-6 урын алучы балалар республикалар икәү генә соңгы 3 ел эчендә. Һәм алар икесе дә безнең укучылар. Бу нәрсә турында әйтә. Менә балалар бакчасын алып, сез беләсез, бездә балалар бакчасы бар. Аннан башлангыч сыйныфларда максималь рәвештә үз ана телендә ачылу ул иң дөрес юл. Моны галимнәр дә күп тапкыр исбатлады. Бу хәзер татар телендә генә сүз бармый. Рус телендә, башкорт телендә, Дагестанда бик күп телләр шулай бит. Безнең гомумән илебездә хәзер төгәл санны хәтерләмим. Ничә безнең 200 телме Россиядә дип әйтик инде. Бала әгәр дә үз ана телендә белем һәм тиешле күнекмәләрне алса, ул яхшырак ачыла. Һәм уңышка тизрәк ирешә. Һәм менә бу эффект дип әйтик инде, бүгенге көндә безнең нәтиҗәләр шуның турында сөйләде. Менә шуны тизрәк аңласыннар иде әйтелә. Мин тапшыруга әйтеп киләм. Мин үзем 2нче гимназия тамамлаган кеше һәм мин шуның белән шиксез бәхетле һәм бик каты горурланам һәм рус журналистикасын кызыл диплом белән бетергән кеше. Мин аны тапшыру саен әйтәм, әмма артык булмас. Дамир әфәнде, безнең район, авыл җирлекләрендә бары бер хәзер сөйләшү, балалар арасында аралашу, ул кызганыч рус телендә. Менә бу әйбер сезнең күңелегезне борчып тормыймы, Әлифба музее җитәкчесе буларак? Туган тел турында сөйләшкәндә иң беренче сүзне алифбадан башларга кирәк. Чөнки туган телнең дә башында, белемнең башында алифба тора. Алифбаны укыгач кына китә әле ул башка белемнәр. Менә ни кызганыч, бүгенге көндә әти-әниләр алифба түгел, буквар укый торган классларга балаларын бирәләр. Әгәр дә бала укырга язырга алифбадан өйрәнсә, ул бер кайчан туган телен онытмый. Гомере буена. Менә шул әйтәсе килгән фикерем шул, ул алифба бит ул кеше өчен шуның хәтле кадерле әйбер ул имә. Алифбаны аның һәрбер рәсемен, битен искә төшереп, анасын кеше гомере буе саклый. Алифба кеше тормышында шуның хәтле зур роль уйный дип әйттем бит имә. Нинди роль икәнен без рекламадан соң беләбез. Яра, рекламадан соң. Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогик көллияте каршында урнашкан Әлифба музее турында сөйләшә башлагач, мин үзем канатланып киттем, чөнки укыган чорда анда үзем экскурсовод булып эшләгән идем. Шуңа күрә фикерне тагын төпләп бетерик әле. Әлифба турында әйтелмичә калган сүзләр калды бугай. Менә хәтта Әлифбаның үзенең музее да бар. Менә сез әйтеп киттегез инде, ул Арча шәһәрендә урнашкан. Дөньяда бердән-бер Әлифба музее дип әйтәбез без аны. Һәм дөньяда бердән-бер диюгә сорау туа. Нишләп соң ул Арчада дөньяда бердән-бер була? Кичә ул Мәскәүдә түгел, башка зур шәһәрләрдә түгел. Менә бу очракта инде әйтәләр, Тукай өчендер инде диләр. Тукайның Арчадан чыкканын бик күп кеше белә. Әмма ләкин алифбада Арчада язылган, алифбада Арчада чыккан. Язучылары, авторлары, алифбаның авторлары Арча кешеләре. Менә сорыйк әле Гамзәдән. Гамзә түрек кызы, ул татарча бик матур, камил сөйләшә һәм татар филологиясы да бүгенге көндә белем ала, аспирант. Гамзә, син татар теле белән танышуны әлифбадан башладыңмы, башка китаплардан? Төркиягә сезнең якларга. Һәм телгә ничек мәхәббәт уянды татар теленә? Белгәнемчә, син инде Казанга килүеңә 3 ел. Мин бәләкәй чакта гашык булган идем төрки телләргә, һәм аларның арасында да татар теленең әлбәттә урыны бик мөһим, чөнки ул бик йомшак тел, шундый бик ягымлы ишетелә, бик матур. Һәм мин җырлар аша гашык булдым. Кемне тыңладыгыз? Халык җырларыгызны. Башта халык җырлары белән башланды. Туган як, мәсәлән, су буйлап кебек шундый. Һәм аннары соң әлбәттә бүтән шундый хәзерге популяр җырчылар, мәсәлән, алар. Иң яраткан артист кем татарның? Җырчылардан бик күп нигездә, ләкин Ришат Тухватуллины да әйтә алам. Бик күп, ягъни алар җырчыларның күбесен яратам. Агымын менә туган телгә карашыгыз. Безнең менә татарлар арасында туган телләрен белмәгән кешеләр бар. Менә аларга карашыгыз нинди? Ягъни бездә сездә әйттегез ки бер макал бар, шул бер тел, бер кеше, ягъни кеше әлбәттә үзе нихәтле күп тел белсә, бу
бик шәп ки мин үзем дә 6 тел беләм, 7-сен өйрәнәм. Ләкин менә төрки телләрне аңлый алам чуваш белән якуттан башка. Шуның өчен әлбәттә ки кеше шулай телләр өйрәнсә иде. Бу бик шәп. Ләкин үзенең туган телендә, минемчә, ягъни әлбәттә ки русча да өйрәнсен. Үзенең туган телендә әйтелгән җырларны, халык җырларын, мәсәлән, biz үзебез чит кешесе буларактан шул кадәр тыңлагачык булабыз. Име, балалар да үзләренең телләрендәге шу әйтелгән җырларны, аннары сон мәсәлән язучыларыгызны, алар язган әсәрләрне, буларны укый алачак, аңлай алачак дәрәҗәдә билсә иделәр. Менә безнең башка милләт вәкиле буларак Гамзәдән ишеттек, сездән дә ишеттек әле, татарлардан караганда күбрәк менә башка милләт вәкиленә ишетәсе килә. Татар телен белмәгән татарны ничек бәялисез? Беләсезме, беренче чиратта шуны әйтәсем килә, син татар канлы кеше булсаң, туган телне белергә тиешсең. Мәсәлән, без Татарстанда яшибез, без монда эшлибез. Мәсәлән, мин фан өлкәсендә эшлим, татар телен белү минем өчен ул бик шундый, беләсезме, шундый максат. Бу максат, бу горурлык, чынлап мин татарча белүләрем белән горурланам, чөнки татар телен белү ул ачкыч. Хәзер безнең Төркиядән кунак татар җырлары турында әйтеп китте бит. Мин мәсәлән татар телен өйрәнгәнемдә татар җырларын бик рәхәтләнеп тыңладым, ләкин мин, мәсәлән, Илһам Шакиров әлбәттә, хәзер татар теле ул аның сихри моннары белән бәйләнә, шундый ассоциация рядлары төзелә, мәсәлән, тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, эзләдем бәгрем сине дигән җырлар, алар белән, алар миңа татар теленнән монын тоярга ярдәм иттеләр. Менә күпләр безнең берничә тапкыр әйтәм инде бу фикерне, гафу итәрсез, туган телне белергә кирәк дип санамый. Дамир әфәнде, менә туган телне белүне нәрсә белән чагыштырыр идегез? Безнең бер тапшыруда аны әни белән чагыштырганнар иде. Менә сез нәрсә белән чагыштырыр идегез? Туган телне бик күп нәрсә белән чагыштырырга була. Менә берничәсен әйтеп китим әле. Менә мисал өчен нәрсә белән? Мин аны чагыштырыйм туган телне шишмә суы белән. Менә кеше организмы сусыз тора алмый. Без төрле суларны эчәбез. Әмма шишмә суы, менә туган тел шишмә суы ул. Саф ул. Ул безнең тәнне генә сусаудан басмый, тән сусавын гына, җан сусавында баса. Бигрәк тә үзеңнең авыл шишмәсе булса әле булыймы? Бу бүгенге экология мәсьәләләренә килеп кала бу мәсьәлә хәзер. Икенчедән менә чагыштырыйм яңадан агачның тамыры. Туган тел агачның тамыры. Агачның кәүсәсе бар, ботаклары бар, яфраклары бар. Алар без белгән башка телләр. Тамыры аның менә туган тел. Әгәр дә тамыр нык түгел икән, агач зәгыйф. Менә күрәсезме, арчаның тел төбе сизелә шул. Менә шулай да әлеге теманы җәелдереп, бүгенге көндә әтигәннәр курка дидек. Менә шушы курку нәрсәдән килә, Рамил әфәнде, сезгә сорау. Һәм бу куркуны бетерер өчен нәрсәләр кылыйк соң без? Журналистлар бәлки, менә һәрбер кеше, һәрберебез нәрсәдер эшли алабызмы? Әти, әниләрнең, җәмгыятьнең баласын татар телендә өйрәнүен мөмкин түгел, тиеш икәнен аңлар өчен нишләргә тиеш? Бәлки сорауны әз генә җиңеләйтеп, менә без укыганда безнең беребез дә югалып калмады, яхшы эшләрдә эшлибез, Аллага шөкер. Бәлки менә шуннан да татар гимназиясын тәмамлап, кеше нәрсәгә ирешә? Мисаллар да китерсез бәлки. Күпчелек әти-әниләрне безгә экскурсияга чакырыр идем. Безнең эшчәнлек белән таныштырыр өчен. Чөнки бүгенге көндә гимназияның концепциясе ул ана телендә генә белем бирү түгел, мәктәп яшендәге балаларга. Балалар бакчасыннан алып, югары белемне алуга кадәр төзелгән система. Менә ул сорау дөрес, күпчелек әти-әниләр уйлый киләчәкне, баласының киләчәген. Ягъни татар мәктәбен тәмамлап, татар телендә 11 ел белемме, 9 ел белем алыпмы, без инде 11дә билингваликка, ике теллеккә һәм инде тулысынча укыту системасын рус теленә күчерергә тиешбез, дәүләт телебезгә. Шуннан куркып, балалар имтиханны тапшыра алмас, бердәм дәүләт имтихан, югары уку йортына кергәчтен гомумән рус теле мөхитенә килеп эләгер ниндер, мәсәлән, вакуумга дип әйеме, шуннан куркалар. Эш таба алмас дип. Әйе.
Ләкин бу ялгыш фикер, мәсәлән, үзебезнең шыгару сыйныф укучыларынан гына чыгып әйтсәк тә, тавтология бераз, безнең балаларның бер кайчанда авырлык туганы юк, имтихан биремнәрен шишкәндә, ягъни шыгару сыйныф укучыларының. Уңышлы гына тапшыралар, аннан соң югары уку йортларына кергәчтен рәхәтләнеп укый алалар, минемчә хәтта рус телендә дә, татар телендә дә, инглиз телендә дә. Бүгенге көндә республикада бу мәсәлән хәл итү әлбәттә бара дип әйтер идем. Казан федераль университетында полингваль нигездә, билингваль нигездә төрле белгечлеккә бүгенге көндә укырга була. Мәсәлән, тарих фәнен, химия фәнен, математика фәнен татар телендә, рус телендә, инглиз телендә үзләштерергә була. Һәм инде син өч телдә укып чыкканнан соң, белмим, анда кайсы өлкәдә эшләрсең икән, математика инде кайсы телдә укытылса да. Һәм безнең кебек мәктәпләрне тәмамлаучы укучыларга мондый мөмкинчелек бар. Ләкин шуны әйтәсем килә, безнең шыгару сыйныф укучысы ул мәгълүматны ике телдә дә, өч телдә дә белә. Аның юк шундай әйбере, менә татар телендә генә укыды, һәм ул башка телдә сөйләшә алмый, аралаша алмый, яки ниндидер теореманы дәлилли алмый. Гомумән андый проблема бер кайчан да күзәтелгәне юк. Бу нәрсәдән тора, әти-әниләр дөрестән дә татар мәктәпләренең концепциясе белән таныш түгел. Икенчедән, аның никадәр уңышлы икәнлегеннән алар ерак. Менә безгә халыкны үзебезгә якынайтырга кирәк. Ягъни җәмгыять белән тыгызрак эшләргә кирәк. Менә эшлибез бит. Эшлибез. Айдар әфәнде, менә сез 4-5 тел беләсез, әйме? Менә шул 4-5 тел белү сезгә ничектер комачауладымы? Үз урыныгызны табырга тормышта. Менә әйттек бит инде безнең татар телендә укысалар, анда бирмәсләр имтиханнарны тегесе, монсы, һәм сез үзегез нинди телдә укыдыгыз? Мин үзем татар классында укыдым 90-нчы елларда. Ләкин шунысын да әйтергә кирәк, ул бик озак бармады. Шул беренче 5 ел булгандыр ул, аннары без әкренләп рус теленә күчтек. Ләкин шул ук вакытта барыбер сыйныфташлар белән тәнәфес вакытында без һәр вакыт татарча гына аралаштык. Кызганычка каршы хәзер менә чатларга кирип карасаң, алар барыбер русчага күчәләр ничендер. Әле шундый мәсьәлә дә бар бит әле. Менә татар телен камил рәвештә белмәгән татарларны хаталар өчен сүкмәсеннәр иде барыбер. Ничектер кайбер кешеләр менә оялып китә бит. Хата ясармын дип мине сүгәрләр дип. Мин мәсәлән, менә үзем Малайзиядә яшәгән вакытта татарлар белән аралашмый идем. Гомумән татарлар да юк диярлек инде. Бер-ике гаилә генә бар. Һәм ничектер менә татар теле әкренләп онытыла башлады, мин хәтерлим. Бер вакыт миңа шул таяныктасыннан шалтыратканнар иде, үзенең фикерен әйтеп инде. Һәм мин бик җитди өйрәнеп, анда сүзлекләрне ачып, мин ояла, мин куркайдым, хата китәр дип, менә телевизордан дөрес сүз әйтмәсәм дип, менә мин төн җыкламыйча сүзлек белән утырдым, һәрбер сүз әзерләнеп, ул текстны ятлап. Менә шундый мәсьәлә бар. Инде менә Казанга кайткач, шуннан да ничектер менә карале, менә татар телен яңадан ничек кайтарырга кирәк дигән шундый ният белән мин хәтта менә Татар информга да кергән идем. Ярты ел эшләп алдым. Нинди телдә фикер йөртәсез? Хәзер бүгенге вакыттамы? Менә нинди телдә уйлыйсыз беренче чиратта? Татар телендә, рус телендә, инглиз телендә. Мөхиттән да тора, чөнки менә мәсәлән Малайзиядә яшәгәндә инглиз телендә укыганга күрә, мин хәтта төшләрем дә инглиз телендә иде. Инде хәзер күбрәк менә Татарстанда дөресен әйткән башта рус теле иде. Хәзер әкренләп менә мин ничектер аңа бер ният кирәк һәм көч куярга кирәк. Барыбер фикерләүне йөртү, татарча булсын дип, ул үзеннән тора инде күбрәк. Үзеннән тора, менә мин үземә максат куйдым. Мин Татарстаннан кайткан микән, димәк мин татар телен үзләштерергә тиешме. Ягъни теге сөйләм телендә генә түгел, язу телендә хаталар китә. Бүгенге вакытта да хаталарым бар, ләкин мин барыбер өйрәнәм. Һәм шуның белән мин канәгать. Бер нинди хата юк, бик матур сөйләдегез. Шушы урында кадерле кунаклар, сезгә зур рәхмәтләр әйтеп, кызганыч бу теманы бер генә дә түгел, 10 гына да түгел тапшыруга сыйдырып бетереп булмый. Инде үзебезнең тел белән горурлануны сөйләр өчен генә дә, хәтта үзебезнең проблемаларны аңлап, аларны кабул итер өчен генә дә күп сөйләшүләр кирәк. Соңгы фикер итеп кенә әйтәм, бүгенге теманы тагын үзегез аша үткәрәсегез килсә, Әнгам Набаевның мәсьәлә шигырен бер кичерегез әле хәтердән яки китаплардан. Шуннан соң бер фикер ясарсыз дип өметләнәм. Һәрбер кунакка бик зур рәхмәт әйтәсез килә. Сез чыннан да үрнәк шәхесләр, милләтебезнең асыл затлары. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Рәхмәт.